карлы бураннарга төренеп, бүген Тольятти шәһәренә дә бәйрәм килә. Ул да булса, Николаевка районы Әхмәтле авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Мансуров Равил улының алтын юбилее. 50 яшьлек гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Эльвира, кызы Лилия, кияве Сардор, кызы Ләйсанка, әнисе София, кайнанасы Зинфира, кайнатасы Рафик, энеләре Илдус тормыш иптәше Гөлнара балалары белән, Иркен тормыш иптәше Наташа балалары белән, Расим тормыш иптәше Әлфия, Замир, Сабина һәм Амирчик котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан ирем, менә инде 26 ел син безнең белән иңне-иңгә куеп гомер буйлап атлыйбыз. 1994 елдан алып, авылдан шәһәргә күчеп килдек. Син бер генә көндә тик тормадың. Һәр вакыт гаиләм дип, балаларым дип ах кылдың. Рамилем ул бик киң күңелле, аллы йөрәкле кеше. Туганнарын яратып, алар өчен җан атып яши. Ул безнең горурлыкта, саклаучыбыз һәм яклаучыбыз да әле. Рәхмәт әйтеп, бүгенге көндә алтыным нык яратуымны җиткерәм. Бүген матур туган көнеңдә рөхсәт ит сине котлап бәхет теләргә. Соңгы сулышыбызга кадәр бер-беребезгә терәк булып, оныклар, балалар бәхетенә куанып яшик алда. Бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәр чак, ышанычлы, назлы яр булып. Яшьлек калган, истәлекләр калган, яза-яза тулган көндәлек, кайсы елның, кайсы көне генә түгел микән сагынып сөйләрлек. Бу тормышның озын юлларыннан атладым да, һаман атладым. Кеше дигән, булдыклы ир дигән исемеңне горур сакладым. Бүген туган көнеңдә, юбилееңдә әткәй без уйлап куйдык. Бәлки син гомере буе улларым булса иде дип хыяллангансыңдыр. Ләкин күңелеңне төшермә. Без сине бик нык яратабыз һәм киләчәктә синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырга ышандырабыз. Кадерле тиебез. Бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән безне иркәләп үстереп, матур гомер кичерергә язсын сезгә. Юбилеең белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Акыллы киңәшен тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез барысы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Кадерле, яраткан туганыбыз, без сине нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Туган көнеңдә сиңа мәңге яшь булып, саулыгыңнан аерылмыйча яшәреңне телибез. Гомерең матур үссен. Бел, ни генә булмасын, без һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә әзер. Кадерле без, бәйрәм бүген, кышлар килде дөньяга. Шушы матур кыш аенда син тугансың җиһанга. Азмы күпме вакыт узган, олыгаеп өлгердең. Әкрен генә гомереңнең күзләренә син кирдең. Бәхетләрең байтак булсын, тормышың торсын шаулап. Котлап туган көнең белән куйдык без җырлар сайлап. Мактар өчен сине әле сүзләребез дә җитмәс. Сиңа булган хөрмәтебез бер кайчан да ул бетмәс. Хөрмәтле Рамил Равилович, чын күңелдән без дә бу юбилеегыз белән котлап, якыннарыгызның музыкаль бүләген тапшырабыз. Бәхетле булыгыз. Kızlar yatıp sığılsan da ömür yolun uzun. Yüreğini tutup yığılsan da yaşav bardır kızık. Yana tuğan günü kutlap gelen kullarım emes uzup. Ağırlıklar, sabırlıklar bilen yaşav bardır kızık. Ümit hıyallarını sündürmüşe Yıraklarga uzıp Ömür uzunların sizdirmişe Yaşav bardır kızık
Яңа туган көнне котлап киләм, кулларым әнә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бардыр кызым. Уйна йөрәк, бары яшәү көйен, кылларымны сузып. Кичерәсе мизгелләргә сөен, яшәү бардыр кызып. Яңа туган көнне котлап киләм, кулларым әнә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бардыр кызым. Яңа туган көнне котлап киләм, кулларым әнә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бардыр кызым. Яңа туган көнне котлап киләм, кулларым әнә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бардыр кызым. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бардыр кызым. Яшәү бардыр кызым.